Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез проекты буенча чираттагы тернәкләндерү курсларында да мәдәни программага зур урын бирә. Дөньяны күбрәк танып белү максатыннан күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләрне театрларга, Казан шәһәре буйлап экскурсияларга, музейларга, паркларга алып барабыз. Әлеге курслар Россия президенты гранты һәм Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының үз чыганаклары исәбеннән финанслана. Шунысы куандыра, Казанның атаклы театрлары, музейлары, парклары Ярдәм фондының эшчәнлеген хуплап тора. Театрларда йөреп кайткач, курсантларның күңелләре күтәрелә, рухи яктан да баилар. Чөнки күбесенең торган туган якларында мәдәни чараларга барырга мөмкинлеге юк. Кеше тормышы да табигать төсле, төрле фасыллардан гыйбарәт. Ямьле язлар һәм җылы җәйләрдән соң адәм баласы алтын көзгә аяк басканын сизми дә кала. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында караган тирән, фәлсәфи эштәлекле, ялгызлык проблемасын ачып салган Алтын көз спектакле безнең курсларга килгән әби-бабайларның рухи халәтен ачык чагылдыра да инде. Бик эчтәлекле, безнең шикелле менә сугышчы балаларына шул хәтле тимәҗләр бетердем. Шундый эчтәлекле спектакль. Ул яшьләргә әйтү ну безгә менә шулай. Мин аны ленчә карасам да караган сайын карыйсым килә. Рәхмәт. Авыл җирендә, авыл шәһәрдә белмим, андыйлар бик күп хәзер. 9 бала үстергәннәр дә ялгыз торалар. 7-8 бала үстергәннәр дә ялгыз торалар. Аның өчен авыл җирендә элек хәерчелек булды, эшләргә эш булмады. Безнең бөтенесе чыгып киттеләр шәһәргә. Охшашларга тиен булса да. Иң олы теләгем уку нияте белән килгән идем. Укырга дип. Ләкин менә күзләр начар булгач, гел уку өстендә генә утырып булмый инде. Кирәк дип саныйм. Менә бик ошый театрлар безгә, музейга бардык, онда да бик ошады. Паркка бардык. Бик ошый, күңелле, һава сулап йөреп кайтабыз. Мин элегрәк бик нык яратадырым театрларны, телевизорлардан да килеп карыйдырык. Байта. Чөнки яшьлегеңә кире кайткандай буласың, яшәреп китәсең, күңелләр күтәрелеп китә, яшисең килә башлый. Була шундый мизгелләр була. Ярдәмдәге курсларга тернәкләнү узарга Россиянең төрле төбәкләреннән килүчеләр арасында татар драматургиясенә, әдәбиятына гашыйк, татар сөйләменә сусаган кешеләр дә күп булып чыкты. Мин дөрес әйткәндә татарча аңлыйм, конечно, нацарак. Но мин яратам татар литературасын, татар драматургия. Минем өчен бик кызык ул. Но, к сожалению, мин бик сирәк булам татар спектакльләрендә, татар концертларында. Но, конечно, хотелось бы, чтобы это было почаще.